Хайрлик кеш, Дуния студиясын қараушылар! Бугын бізда кунақта Татарстанның халы ғартезкісі, бикуплари біздің яратхан чаршысы, Хания Фархи Биктор Хейрива. Хайрликын, Хания! Хайрликын, Нар! Хайрликын, Гэлнас! Хайрликын, хурматлы! Миллитаршылари біз дзибдарши гял! Хания, мина биз Дуния студиясы цилиянга биздің хазар бир дзил вақыт бол узды, Ебәсенең белән икенче этапка кушышы студиядә очрашабыз, ләкин бу студия хәзер безнең иҗат моторыыда. Шушы 1 ел дәвамында синдә шактый гына уңышлар да булгандар, уңышсызлыклар да булгандыр. Мине шушы нинди яңалыклар белән яшәп алдан елга ысарга булады инде хәзер. бара. Рәхмәт. Беренчедән катлыйм. Менә шушы мотор студиягыз белән Зәйина кына, Матур гына, бу безнең өчен артистлар өчен дә әйбер. Өзгәрешләргә килгәндә, оңырсызлыклар бәлки минем үзем сондайрак кишерләр иске төшлезем килмый, юкка булгалар минем. Уза ките ят аралар. Оңырсызлыкларым бары тик менә өсраклы рәвештә икенче тардән ягылып төшүп, мин әлбәттә җәйне кызганча кашыбылып кура алмадым дип әйтергә мөмкин, 22 июнда булды шу шакал. Шунан соң мин iki аягым, қолым санып Ятырға тур гілді. Амма алар артты қалды. Узды шунан-сунан амин-минан шушандый бий көкчеларға шығып, сахналарда би бий жерлийм аллаға шығыр. Искала суда кимен. А қолғанна қарағанда, Хадой Тағыла өзі тэгэ ярдам итіп тұрадыр, ойламағанда мен бала йог жинэл яңа программана ішләп шығалғаным йогийдэ. Туша те якганда бик кеп җырлар үйрәнермен дигән уйым берничә тапыр килеп түштө, әмма анда мен хәләтем алай ук булмагаנדыр күрәсез. Һәмма ике атнада тез генә үземнең көнгөлеме якын булган җырларны эшләп, яшьләрем белән эшләп, ансамбль бездә безнең хәзер яшь кешеләр, ягитләр, яшь җәсә да бар. Бик матурыгына башкарып чыгып, менә Казанда булдык kursatı kadın tamuş açılarına, hem de yine ufa tamuş açılarına. Hem biz hele gene kaptan tuğul gene şu ufadan doğru meskoga aşıp bir tur tur da bulup kaçtık. Anda yine cırşılar, benim icat Бик күп зур шәһәрләрдә бик уңышлы йөрөп кайттык. Мин ни өчен буларны телим? Чөнки безнең ул уртак эшебез бит инде. Уртак шулык, чөнки Россиянең төрле төбәкләрендә яшәгән безнең милләттәшләребезнең каршы алуы. Без бит инде быел бигрәк тә мәдәният елы игълан ителде бит Россия Федерациясе буенча да Татарстан Республикабыз буенча да. Ә инде менә сез алып барган эшләр белән бер мәдәният сақлап саклап калырга күп урын яулап алган ул җир дип әйтер идем шулай ук җир бик тиз барып җитә халыкның күңеленә әйтергә теләгән фикриңне уйыңны һәм сиңдергә теләгән шул уй фикрләрне дип әйтик җиңелрәк җыраша җиткерү. Хәни беләсеңме менә минем синең концертыңга бардым, карадым, яңа җирләрдә күп менә Элек гәҗәрләргә дә ихтибар иткәнсен, син бар дөнья, дөньяны яңгыратам, ул мин сени яратам, яратам. Ул бүтәге хатын-кызларның күңеленә, иратлар күңеленә керә торган шундый матур ул синең электән килә торган җырларыңның берсе. Менә минем ишетәсем килә, бәлки

Қалық шунду жирга, шул жирларынгадан сусағандар сырмақтайлаңыз? Гылназ, мина алар битишыннан да, тэгі, үскар киган кулмак тэниңа яқын, рақ өзіңнен кулмағын деген айбираннары үз балаларын кивык, өзгене, тэгі, золда отырған тамашашы бирд,

Bir yubileği gına jitler mi kanu? Bana ansı ikili, ayı. Ansı da var. Ayı. Hani bana sen bir tindik gül sayı hatta koşan şoltır atsam da bana bugün İrtabilan koyduk kurasız, kişke aşağıp kiltesiz, kişten koyduk kurasız, İrtabilan tağın yuva. Yonadan sibir yaklarına da o sibir Мэн айлі гэн ай егэр мэкэн, айтэ бүтөмшэ, түрлі рахарлэрда еріп қайттык бэз, мэнда бик қаты еру юллар бір көн үшіндэ 800-400 шақырым уздык кузалдығыза кетир пара аз ана, шэнки автобузда бүтөн артистларны зор автобус. альбэттэ уң бар бариды, аммэд а лэкен юкламыша барып, нега гримьорныға керіп, әзірләнеп енді әлбәтті тамашашы алдына ә, сахнаға шығу тағын көшіп кеткен шақларда болды жеңілден түгел әмма мұнда ең менім үшін ұна боларақ ә, дәуәни боларақ алсуым әйе алсуым бүйтіп енді бірінші курста ол шуңа күрә аны ұзатқым келе қоршаласым келә тәмләушылар пішіп тұрасым келе үйде болғанда мен барысында тырышамын һәм дә енді әлбәттә менә хәзір шушы тапшырудан туры Eminem, Yasminem yanına baramını gürüp aşk konup duralar yanına. Gün de kızık, gün de yanalıqalar bilen. Hem de yine bizden üyde, üyümüzde Gabdülhay'nın etisi, etiyi biz 85 yaş bulağına яшіндегі ұлы күшігі тәрбия бек нұқ керек. Алсу ұлма біз ұрақметлі мен әлбетті. Алсу ұл бік зұр үреклі, аңлы тәрбиелі Сізі алсу білен енді? Алсу білен, әйі, алсу білен. Шоңа көре мен әшу яқлары бар енді әнің. Әмі мені хазір сіз әйткен сәбір яқыларына кетабіз бетінді. Исін сауырып қайтырғай асын. Новосибирскиға

Сінин үшчин жир шикшы булара, сен битинин шигырляр да окуйсан, шигырга суздар яхт сепаратясын ма, күйге ма? Олар ийсай-ийсай тенгал келергат еш ма? Күй ма тур булып, аны башка шигырляр дарга мемкен булған шигырлар йоқ ма? Бик кеш була. Мина, мин битинин, узим дэ заманында, дебай тек, шигырляр яз заштарды ма, мин композиторда туғын, шигырлярда туғын, мин шигырлярда я күйләренне дә күбесен мин үземчә дә бергәләп җибәрәм, рөхсәт тә буенча авторларның әлбәттә, шигырьга бик кешкәна үземнең кулым кермичә калмый. Чөнки, җыр текстын инде ул сәрдә барбыз ул күп сөйләнәле. Жырга текстларын язу җырның шигыры, ул аерылып бараклар, әз генә җиңелрәк, җиңел канатлырак буларга тейеш. бар да,

Әлбәттә, әҗли хотын дигән сүз Әти ягыннан да заттан дип әйтә дигән әни ягыннан да алар дини булулары белән, сабыр булулары белән, ауыр язмышлыклар ике яктан һәм ғ... дә инде үн 17 ярыстан чыгып китеп, шулык Мәскәүдә бетенде, орышәттендә выживание диләр, тата сәмне шу үз-үзнеңнең, үз-үзинә гына ушанып, аяҡка ө... ү... басарга кирәге иде. Менә үші, шушы синтез, авыл қызы, ялан тапи җигерип йөргән Мәскәү, инде

идәнгә авасың. Бер атнадан 30-нчы август республика фискына инде. Мин анда барырга вагъда бердим. Үземә сүз әйттем. Мин торып баса шакмын. Син бит гипсны бер көн алда салдырдың. Әйе, ошо бер көн алдарак, бер атна алдарак, хәтта бер атна әйе. Әй шуннан соң Габдулхайнда Кастель алды. Булга. Бигүк шәмне кидем дә. Артымнан Қабдулхай Кастел білем, шолай бар. Мен бетінде ой алам, сәр вейдәсі келме. Филармонияның басқашы бет бейганың. Тікке, тікке менерге керек. Ол артыдан тұқылдап, мен әу тайын. Аманда артистылар, кімнәр сақын артында, кімнәр күнәр күнәр. Менен ешмім. Еңім білен күнім етім, қысқырма Чилабидан килиян дусларибыз вариды золда, ну ким ішиттик, ким йоу, алар бик яхын тоңнарибыз, кибик Ралиф билан ғалия йинди золда кантыртта утырдылар бейримгі. Мина шулай, читр-харилардан килиюча бик дусларибыз вар бизнин, таля тилардан, самаралардан тунда бейримдар га йинди. Бу Ралиф билан ғалия, мин сахнага шықтым, бигу ша билан, ну чигидлар кул тутмай биталим Амин онотом да мишо шо сукулга кулга тото биренген мен сукулга салам ташуп китерген мен кин битнде жигтер блай блай бас параптара кем жа изгет шо мекерин незоля блай куям шешек бирелер шешек нуто тарлар шула ю аларга кирек уярга кирек мини то барс на тузип мотор на еке жерна жерладак шунан сон айтинде мишо шо лаби мен албет бит ол сизлану шага жерлар кунгдарек бузада Şunan Инде моторғана емес, бүйік шабылан шығып кеттім дегенде, Подогайнда сахнаның пердесіне бір бір адам қалдырған мен Ақсаханның екен. Тулайда. да шунан шықдық та, біз инде Сұлтаннат ресторанына кішке үзімнің әзірлегі халы жоқ петейді. Құлтыпмай, шақырған елек, кішке үзімге Ралифпен галия келіп кеткен. Ханды келіп елмайыптыр. Ағабдухай менің артым тағым таяқ білен келя берді енді. Мен машина жанына ақ тезірек Безнеңчә әйтәм, тәтерлеше сыпрдым. Әй, ә кийләп кана инде. Абылы Гамантаев белән килә, Иралим белән галиә. Шуннан яңа төслек идең булсын хани әй, эш шуның кашыларына барды да, әй, сүләйрак бит әле безнең галләр. Без сезгә итмәдең инде дип хай. Ну, мин нәрсә әйтәм, менә шушы мине залда көтеп торган ул халыкның матүр дип алкышлаулары.

Тұрырға ғабылға әліп бойды спортсменларының ұшындай тұтынып тұра тұрған бау. Екенші етажда алысу бетіні, әр уақыт, әр дайым әйтіп, үйек Мен болды қызым деп әйтім дайын, оны ғабылға ауылда бұлдыларылар әтей білен, көпшелік керек әйбірлерінен. Бік ой келді менім бірсінде, мені шунда хаман алдырып койдырмын ул бауны. Башымны мен шунда илмәкке тагасам келиб тотындым мен. Мине күчле дип әйтәсең дә син гылнас. Шундый чаклары да була. И шунда мен токтал дип әнием 84 яшьлек. 3 баласым, җир куынына тыккан бар шунан. Ал сум әле кичкене. балаларым

Инде хәзер ярты елдан пенсияга чыгар яшым җитсә дә, күңелемдә сабыйлыгым һәм анда сүнмәгән әле минем учак кебек дөрләп янып тора. Бары бер шул яңа ел мөгҗитасына ышанам мин. Менә анда бары бер үзенчә бер аерым авыры. Бары бер шул балаларыңа, сабыйларыңа ниндидер яхшылык эшлисе килә, ниндидер әкияти бер бүләкләр эшлисе килә, бәйрәмне ниндидер мотор итеп үткәрәсе килә. Шуңа күрә әлбәттә көндә яңа ел да булмый, көндә бәйрәм дә булып тормый, чөнки ул аны бәйрәмне көндә булса бәйрәм икән аңламасы идек. Ниче кенә болмассын әрр бер күнәр біздән бізді әм таба келеп тәм таба білеп яқыннарыбызға сүйінә белеп қәдірләррі бізде ілілеп ешәрген асы болса ол һаман қабатлана тырған баналь сүзләр болына қарамасын алар теге минны һыман әйтәм қор әннің һәр дуғасын қабатлап уұқыған сайын кеігенні арта деп ңға күні бұ сүззләр қаабатланса да артық болмассты бүгін деп әйтәм Иән со Бер көн шундый матур җөмлә әйтте. Ильшат Юнуцевич. жырлап җырлап яшек, һәм җырлаганы тыңлап яше ки. Менә мин нәкъ жырлап, сүзләргә кушаласым килә. Җырлап, бер-беребезне тыңлап, аңлап, саулыкта, молликта, исенлекта насый булсын, дуслар. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүгенге чарашыубыз шуның белән ахырына якынлашты. Бүген безне кунақта Татарстанның халыг артисты бик күпләребезнең караткан җырчысы Хания Фәрхиби Тахирова булды. Әмин сезгә хәерле көннәр, эмин кишләтлеп сау булыргам.